Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Мин бүген Лос-Анджелеста. Иң кызыгы беләсезме нәрсә икән? Мин монда бер кешене беләм. Күптән беләм, ә бик яхшы беләм. Яхшы дустымны беренче тапкыр очраттым. Таныш булыгыз. Сәлам. Айгөл үзе. Әйе. Башкортстаннан. Миякәдән. Әйе. Кемнәр миякәләр? Күп сәлам. Танышыгыз, аралашыгыз. Әйе. Менә Эльмирга иртәнге аш әзерлим. Иртәнге аш, аш. Нигә башкортча сөйләшмисез? Сөйләшәйемме ни Сөйләш, башкортча? конечно, башкортча сөйләшәсез. Нидән, э, безнең Лос-Анджелеста бөтен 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 татарларның главный Татарлар- башкорты. Татарларның самый главный башкорты. Бөтен кешегә иң главный кеше ул монда. Сорауларыгыз булса, борчымагыз сез аны әллә ни. Если, ну, нәрсә диләр әле? Рәхмәт, Айгөл, сиңа чын күңелдән яме кунак Үзегезгә иткәнең өчен, рәхмәт. Тагын очрашкан килегез. өчен. Үзебез дә чакырабыз сине. Рәхмәт сиңа.